Менә без бүгенге көндә үзебезнең тормышка кайтыйк. Үзебезнең тормышка кайтыйк. Без бит үзебез изгеләштердек, кавычки хәлбәттә. Изгеләштек изге урыннарны. Менә бу җир изге урын дибез. Менә бу изге җирләр дибез, изге кабер дибез, изге чишмә дибез, изге урыннар дибез. Дәлилсез сүз сөйлибез. Бу сүзләрне без каян алабыз? Каян алдык? Үзебезнең башыбыздан. Үзебезнең умозаключениегә таянып, мантыйкка. Каян беләсең аның изге икәнен, ул урынның? Кем сиңа аны кушты изге дип әйтергә? Аллаһ куштымы, пәйгамбәр куштымы, фәрештәләр куштымы сиңа? Беркем дә белми. Безнең изге җирләр ничәү? Коръәндә дәлилләнгәнчә аңа дәлил бар. Коръәндә нәрсә бар, без шуны гына сөйлибез диндә. Коръәндә булмаган сүзләрне без сөйләмибез. Халыкларны, кешеләрне адаштырмыйбыз. Вәлгыязу билләһ. Коръәндә ачык итеп Аллаһ Тәгалә өч җирне изге урын дип күрсәткән. Нинди урыннар? Беренчесе хаҗ кыла торган урыннар. Мәккә, Мөкрәмә шәһәре. Хаҗ кылырга барабыз. Бу Аллаһ тарафыннан расланган җиде кат күк өстеннән дәлилләнгән. Коръәндә дәлил бар. Коръәндә нәрсә бар, без шуңа иярергә тиеш. Коръәндә нәрсә юк, язылмаган, пәйгамбәрнең сөннәтендә, хәдисләрендә килмәгән, достоверный источникларда без ул эшләрдән ерак була тиеш, саклана тиеш. Саклансак котылабыз. Сакланмасак адашабыз, җәһәннәмгә керәбез, Алла сакласын. Бидәгать ширк гамәл кылып. Ә без беләбез, ширк гамәлне Алла кичерми. Тәүбәсез чыксак, мәңге җәһәннәмгә керәбез, Алла сакласын, вәлгыязу билләһ. Инде беренчесе мәгълүм, Мәккә Мөкәррәмә шәһәре. Изге урын. Икенчесе Мәдинә Мөнәвәрә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәһәре. Менә бу икенче урын изге урын. Өченчесе Куддус Иерусалим, Әл-Акса мәчете. Менә. Менә бу урыннар, өч урыннар изге урын санала. Ә башка урыннарны без гамәл, гыйбадәт кылу урыны итеп тотарга тиеш түгел. Вәлгыязу билләһ. Үзебезнең башыбыздан чыгарып. Менә бу җирдә барсам шул җирлеккә, монда минем догаларымы Аллаһ та кабул кыла. Менә бу урын кече хаҗ урыны итеп тотып дип. Вәлгыязу билләһ. Хаҗның урыны күрсәтте кая икәнен, Мәккәдә, Мөкәррәмәдә. Башка җирдә кече хаҗ кылу урыны юк. Бу адашу, саташу гына. Үзебезнең мантыйкка, логика бирелеп. Кемгәдер кешегә ияреп эт кебек тәкълиди сөйләнү генә була. Менә шуңа күрә адашмас өчен без шәригатебезне яхшы итеп белергә тиеш булабыз. Но без аның каравы дөньяны яхшы беләбез. Шәригатьне без белмибез. Белмәгән күрә менә шул мөбах, рөхсәт иткән дәрәҗәдә диндә булмаган эшләрне Аллаһ Тәгаләне ачуландыра торган ширк, бидгать гамәлләрне кылабыз. Аларны Фарыз дәрәҗәсендә үтибез. Вәлиязу билләһ, астагфируллаһ, тәүбә үтүгә. Ә фарызлар, сөннәтләр тик тора. Аны карау эшләнми. Бидәгатлар чәчәк ата. Ширек чума ул кебек таралды. Бездә кайбер имамнар адаштыручы. Безнең динебездә ди ширек юк ди. Ширек. Ширек ничек булмасын? Сез әле күзләр сукырайган мәллә? Аллаһ Тәгалә сукырайтса калебләрне күзләрен, маңгай күзе күрми шул. Ширк бүгенге көндә мусульман дөньясында чума авыру кебек таралды, чәчәк кебек ата. Шул ук әүлияләр дип халыклар тарафыннан уйлап табылган изгеләр чишмәсе дип, изге каберләр дип табыну урыннарын, гамәл гыйбадәт кылу урыннарын бу нәрсә ширк түгелме? Сезнеңчә? Акылыгыз кая? Аллаһтан курыкмыйсыз бераз гына. Нәрсә сөйләгән өчен? Җавап бирәсез бит. Аллаһның газабы каты, шәдидул гыйкаб. Умыртка баласы сындырылып газапка керәсез бит. Мәңге җәһәннәмгә кешеләрне адаштырган өчен. Үзегез адаштырсагыз бер хәл. Бу кешеләрне адаштырасыз бит. Дәлилсез сүз сөйләп. Кул хатун бурханакум ин кунтум садикын. Сөйләр сүзең дөрес булса, Коръәннән дәлил китер ди Раббыбыз. Шуңа күрә менә бүгенге көндә ширекнең, бидәгатьнең чәчәк атуын тормышыбыз раслый. Изге җирләр дип, шушы урыннарга барып махсус табынулар менә кисәтеп калдырган Умар ибн Хаттаб радиаллаһу. Пәйгамбәребез курыккан үзенең каберен хәтта табыну урын итеп алмаска. Һәм шулай пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, үзләренең пәйгамбәрләренең ди, ягъни яһүдләрне тәнкыйтьли. Башка кавемнәрне үзләренең каберләрен табыну урынына, пәйгамбәрләрнең каберләрен табыну урынына алган кешеләрне ди Аллаһ ләгънәт кылды ди. Прокляты була, кыскасы. Үз алдына китерегез. Менә Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылса нишлисең? Шушы урыннарга барып табына, табынган өчен Аллаһ сине ләгънәт кылса нишлисең? Вәлгыязу билләһ. Аллаһның ләгънәтенә буласың бит. Бу куркытмыймы? Шунда барып каберләргә табынулар. Изге кабер дип халыкка таралган, изге урын дип. Бу урында барып э, анда барсаң, ераклардан җиргә күп акча бит бара бит шунда. Корбаннар чалдыралар шул каберләр янында. Ә каберләр янында бугазлау корбан, каберләр каршында намаз уку, болар бар да ширек. Каберләр өстендә нинди биналар кору. Болар бар да динебездә юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алып килгән гамәлләр шәригатьтә юк. Моны хакта заманында мәшһүр олуг галимебез Ризатдин бин Фахретдин хәзрәтләре әйтеп калдырган. Ике срок мөфти булган Россия күләмендә һәм казый булып торган. Әйтеп калдырганнар шул хакта. Шул адашу, каберләр урыны, бидәгатьләр урыны икән бүгенге көндә. Бу безне бик куркытырга тиеш. Безнең бүгенге тарафта уйланылган шушы урынны без тотабыз икән, Аллаһ Тәгалә ачуландыра торган. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итмәгән, пәйгамбәр эшләмәгән, сәхабәләр эшләмәгән, табигыйннар эшләмәгән, дүрт мөҗтәһид имамын эшләмәгән. Хакыйкый ислам галиме эшләмәгән. Бу урыннарны без изге урын дип саныйбыз икән. Монда гына безнең махсус, ягъни гамәл гыйбадәтләребез кабул була дип тотабыз икән. Менә ничек диде бит Гомәр ибн Хаттаб радиаллаһу Без адашабыз. Изгеләр кабере дип. Син каян беләсең аның изге кабер икәнен? Җәмәгать, кардәшем, әүлия каберләре дип. Дөрес, Аллаһының әүлияләре бар. Хакта сүз дә юк. Коръәндә моның хакта бар. Алларга курку булмас, Аллаһның әүлияләре бар. Но без бит үзебез үзебезнең башыбыздан чокып чыгарып Бу кеше әүлия булган, бу кеше э, изге булган дип ничек әйтә алабыз? Уйлап карагыз әле бераз гына. Акыл калса бераз башта, тавык бии хәтле. Син кая чыгып әйтәсең, Аллаһ Тәгалә узынып, менә бу кеше изге булган, бу кеше бу кабер изге изге кабер, бу әүлия кабере дип. Әүлияләрне Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, мин генә беләм ди. Аллаһның әүлияләре бар. Без беләлмибез. Без әгәр әйтәбез икән, беләбез дип. Без Аллаһ Тәгаләдән көрәшү була. Аллаһ белән ярышу була. Бу ширк була бу. Сине Аллаһ һәм һәлак итәчәк. Бу ширк гамәлең өчен. Каян чыгып бәя бирәсең син? Бу изге әүлия кабере дип. Әле без белмибез. Ул мөселман булып үлгәнме? Бу бәндә, бу кабер, кабер иясе мөселман булып үлгәнме, юкмы? Без аны да белмибез. Ул заманда без яшәмәгән. Ничә.